Хайырлы эртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Аппаратыгыз төзекме? Казанда тонометрларны тикшерү буенча Бөтен Россия акциясе старт алды. Аннан кемнәр һәм ничек файдалана? Игелек кылырга ашыгыйк. Татарстан мөфтиятенең Зәкәт Хәйрия фонды Рамазан изге гамәлләр ае марафоны кысаларында авыру балаларга ярдәм күрсәтә. Буыннар чылбыры Апастагы яшьлек яшьләр федераль проекты кысаларында шахмат турниры узды. Казанда тонометрларны тикшерү буенча Бөтен Россия акциясе башланып китте. 7 апрельгә кадәр техник көйләү һәм метрология буенча федераль агентлык белгечләре приборларны тикшерә. Бу хакта тулырак итеп Дина Нәҗметдинова белеште. Высокое давление держалось 180, несколько месяцев. И сильные таблетки. Дарулар белән дәваланучылар ок тимәнең дозасын белергә тиеш. Дару дозасын тонометр күрсәткечләрдән чыгып нәтиҗәләр ясыйлар. У меня неправильно это. Сейчас проверим. Михаил Определюков гипертония белән авырый. Тонометр белән бик еш куллана. Алар анда икәү, шуңа күрә икесен дә тикшерергә алып килгән. Еще двигаюсь это. Ике тонометрны да тикшертергә алып килдем. Күрсәткечләрне көн сайын көндәлек язып барам. Актив яшәү рәвеше алып барырга тырышам. Белгечләр тонометрларны тикшерәләр. Әгәр дә тонометр тизек булса, билгеләнгән кан басымы күрсәткече белән кеше кулын хәтерләткән прибордагысы тәңгәл килергә тиеш. Хата китсә, тонометрны тикшереп, сәбәбен ачыкларга тырышалар. Мы, к сожалению, не имеем возможности починить все приборы. Без бөтен тонометрларны да төзәтеп бетерә алмыйбыз. Беренче чиратта сәбәбе нидә икәнлеген ачыклыйбыз. Әгәр дә тонометрның батареясын алыштырасы икән, без әлбәттә алыштырып бирәбез. Кай вакыт тонометрларны ремонтлыйлар яки приборны тулысынча алыштырырга киңәш итәләр. 7 апрельгә кадәр тонометрларны Чаллы, Чистай, Түбәнкама һәм Әлмәт шәһәрләрендә тикшереп була. Казанда аларны сәгать иртәнге 9-дан алып кичке 5-кә кадәр журналистлар урамы 24-нче йортта урнашкан бинада тикшертеп була. Дина Нәҗметдинова, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары. Республикага бик тиз җылылык белән бергә табигый янгыннар куркынычы да килде. Быелгы янгыннар узган ел белән чагыштырганда инде күбрәк. Шуңа бәйле рәвештә янгын куркынычы чорыда игълан ителде. Янгын чыгу ихтималының югары булуына урман янгыннары станцияләре дә әзер. Шәһәрдә яшәүчеләр өчен кискен җылыту шатлык табигать тәйли өчен сәбәп булса, ашыгыч хезмәт вәкилләре өчен янгын куркынычы сезоны башлану билгесе. Гадәттә аны 25 апрельдә ачалар, ә быел бер айга диярлек иртәрәк. Узган ел белән чагыштырганда термик нокталар 8 иде, быел исә 90-га җитте. Кырган үләннәр, камыш янган урыннар, табигать мохитендә янгын белән бәйле очраклар узган ел белән чагыштырганда күбрәк. Димәк, янгын сөндерүчеләргә дә әзер булырга кирәк. Он и в воде не тонет, и по земле ездит. Лаештагы 3-нче типтагы урман янгыннары станциясендә янгын сөндерү өчен теләсә нинди авырлыктагы һәм төрдәге янгын сөндерү техникасы бар. Кар машиналары һәм тракторлар теләсә кайсы урынга үтеп керә ала. Янгын сөндерү өчен төрле күләмдәге су сыйдырышлы янгын сөндерү машиналары бар. Әмма техниканың үзеннән тыш, саф һавадагы янгынны сөндерү өчен кораллар да кирәк. Мотопомпа сулыктан суны шунда ук янгын учагына бирергә мөмкинлек бирсә, ә квадрокоптер санаулы минутларда янгын урынын эзләп таба. Хәзер республикада 25 станциядә 455 кеше, 400 техника янгын куркынычсызлыгы сагында тора. Исегезгә төшерәбез. Коры үләнгә ут төрткән өчен 15 000 сум, урман территориясендә янгын куркынычсызлыгын үтәмәгән өчен 30 000 сумга кадәр штраф яный. Фарис Мөхәммәтов, Глеб Беркун, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Түбәнкама районында 3 гидротехник құрылма капиталь ремонтка мохтаҗ. Алар авария хәлендә. Булар Югары Чаллы, Калиновка һәм Югары Уратма авылларындагы объектлар. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Югары Чаллыдагы бердән-бер күпернең нинди хәлдә булуын Түбәнкамадагы хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Кеше үлеме белән янарга мөҗик. Техринда юк. Саклык чаралары, бу ягында юк саклык чаралары.
Бәлә килгәч кенә уф дип йөрүнең мәгънәсе юк. Бәлә каза булмасын дип борчылар Рәйхәт Калимуллин. Югары Чаллы авылындагы бердән-бер күпер әкренләп җимерелә бара. Ул 2 ярдагы торак пунктны тоташтыра һәм буадагы суны тота. Тик елдан-ел туза. Ярты гасырдан артык элек төзелгән күпер ремонтка мохтаҗ. Җирен отводить ителгән моның. Проектный изыскательный эшләр эшләнгән, сметасы ясалган. Без авыл халкы Рамил Хамзовичтан, үзебезнең главадан сорар идек бу күперне ремонтлау өчен елга планга кертеп калдыруны. Югары Чаллы күпереннән тыш Макаровский авыл җирлегенең Калиновка белән югары уратмада урнашкан 2 объект, ләкин тиздән эш үзгәрергә тиеш. 15 марта этого года Март ayında барлык объектларының техник торышын һәм куркынычсызлык дәрәҗәсен бәяләү өчен өстәмә тикшерү үткәрелде. Су басуга каршы чараларны башкару өчен 375 кешедән торган төркем, 80 брәнлек техника, 19 йөзү чарасы, 5 мотопомпа булдырылды. Авария хәлендәге гидротехник құрылмаларға килгәндә югары уратма һәм югары Чаллы авылларында ремонт үткәрү өчен проект метод документациясе инде эшләнгән. Дәүләт экспертизасының уңай нәтиҗәсе дә бар. Калиновка буенча мәсьәләне хәл итәсе кала. Кагаз эшләре башланган. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүз Динә Нәҗметдиновага. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. Шешүгә әзерлек турында хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының беренче урынбасары Ноэль Залаков сөйләде. Шактый районнар кыр эшләренә керешкән. Шүпрәле, Ютазы, Азнакай, Ширмешән, Алексеевск һәм Зәй районнары 1200 гектарда җирне шешүгә әзерләгәннәр. Бертекле һәм кузаклы культуралар ырлыклары шешүгә җитәрлек. Республикада техниканы кыр эшләренә әзерлиләр. Тракторлар барысы да әзер диярлек. Тагын 64 тракторны тизекләндерергә кирәк. Шешү һәм туфрак эшкәртү машиналары эшкә әзер. 4 миллиард ярым сумга запас частьләр сатып алынган. Алабуга районы хуҗалыклары да язгы кыр эшләренә кереште. Үсемлекләрне яңа техника белән тукландыралар. Алабуга районы хуҗалыклары шешүгә әзерләнә. Яңа техника ярдәмгә килә. Аның өстенлеге шунда: кыр эшләре түбән басымлы махсус шиналар ярдәмендә җиргә зыян китермичә башкарыла. Начали подкормку многолетних трав. 2 көнлек күп юллык үләннәрне тукландыра башладык. Иртәгә тәмамлыйбыз. Аннары мөмкинлек булу белән уҗыннарны тукландыруга керешәбез. Алабуга районында ошламалардан башка яхшы уңыш үстереп булмый диләр аграриялар. Шуңа күрә кыр эшләре өчен 1000 тоннадан артык минераль ошлама тупланган. В этом складе 250 тонн сложных удобрений. Бу складта 900 тонна селитра, 70 килограммны 1 гектарга җиткерәбез. Бер сатып алганы калды һәм бөтен план үтәләчәк. Татарстан агрофирмалары һәм хуҗалыклары бер көн эчендә 4000 тоннага якын сөт җитештерә. Республика алдынгылар сафында. Мондый күрсәткечләргә зур булмаган крестьян фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыкларда үз өлешен кертә. Советлар Союзы герое Никита Евдокимович Токарликов исемендәге хуҗалыкның яңа сөт товар комплексына инде 5 ел. Фермада 2300 сыер исәпләнә. Шуларның 845-е савым сыерлары. Бер сыердан уртача савым 34 килограмм тәшкил итә. Сөт саву системасына 20 сыерны урнаштырып була. Эш процессы 12 минутка исәпләнгән. Биредә 78 кеше эшли. Зоотехниклар, машина белән сыер саву операторлары, машина йөртүчеләр һәм ветеринария табиблары. Айгөл Шакирова Казан ветеринария медицинасы академиясын тәмамлаган. Осмотр, лечение, выявление новых болезней у коров. Теория в академии, но больше познается на практике. Сөтне көн сайын Әлмәт һәм Чистай сөт комбинатлары, Самара заводлары сатып ала. Ләкин соңгы арада сөткә бәя төшкән. Безнең бүгенге көнгә 2331 баш хайван бар. Шуның 908 башы сыерлар, 845 башы савым сыеры. Савым сыерына бүгенге көндә 34,3 литр сөт савып алабыз. Үзгәрешләргә килгәндә 900 баш сыерга 1300 баш савым сыерына күтәрелергә. Безнең казаныш бар, аңа күтәреләбез. Бәйләргә килгәндә, проблемаларга килгәндә, животноводствода
Сатып алына торган продукцияга бәяләр күтәрелә. Энергетический добавкаларга безнең сату бәясе сөткә наоборот төшә. Көннән-көн төшеп баралар. Магазиннарда һаман да төшми. Шуңа күрә шул безнең проблема пока. Сатырга бәя түбәнәя. Комплекс терлекләр белән заманча идарә итү, сыер саву һәм тукландыру системасы белән җиһазландырылган. Бу сөт җитештерү күләмен, аның сыйфатын арттырырга мөмкинлек биргән. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нечмеддинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы 2023 елның 5 апреленнән 18 апреленә кадәр шәхси хуҗалыклары булган гражданнардан савым сыерларын, ана кәҗәләрне һәм 1 яшьтән зуррак булган кәҗә бәтиләрен тотуга киткән чыгымнарның бер өлешен кайтаруга гаризалар кабул итә. Хуҗалыктагы 1 сыер өчен 2000 сум, 2 сыерга 3000 сум, 3 һәм оннан күбрәк сыерга 4000 сум исәбеннән карала. 500 сумлык ветеринария чаралары уздыруга кул куйганда, һәр сыерга өстәмә 300 сум субсидия бирелә. 3 яшьтән зуррак булган бер баш бия тотуга түләү 5000 сум исәбеннән карала. Мамадыш районында язгы кыр эшләре башланды. Беренче булып кырга Нократ бүлекчәсе хезмәтчәннәре чыкты. Алар күп еллы һәм көзге культураларны минераль ашламалар белән тукландыра. Көннән-көн эш темпы арта бара. Әлеге эш кайчанга тәмамланыр, бөртеклеләр чәчүгә кайчан керешәләр? Бу хакта киләсе язмабыз. Тышкы кыяфәте мультфильмнардагы транспортны хәтерләтсә дә, бу техниканың җилкәсенә җаваплы миссия йөкләнгән. Аның ярдәмендә басуларга минераль ашламалар сибәләр. 10 минут эчендә 10-15 км/сәгать тизлек белән хәрәкәт итеп, агрегат 4,5 гектар җирне ашлый. Без гектарга 180 килограмм белән ашламаны кертәбез. Хитай 62 килограмм дылы безнең азот керә гектарга. 5 көн эчендә Нократ бүлекчәсе эшчеләре 1500 гектар җирне туендырган. Барлыгы 13000 гектарга якын булган басуларны ашлауда 4 техника катнаша. Раса һәм трикол техникалары, КАМАЗ машиналарында 800 килограммлы ашлама капчыклары китерелә. Подвожу удобрение, загружаю расу. Работа не тяжелая. Бош агроном Иван Афанасьев билгеләп үткәнчә, һава торышы бик үк сөендермәгән булса да, быел уҗымнар яхшы кышлаган. Яздан кырларга һәр гектарга 120 килограмм исәбеннән нитромофоска керткәннәр. Быел кыш инде үзенчәлекле дә килгән иде инде бер караганда. 3 тапкыр корка образоваться итте. Мин инде үземдә курыккан идем. Монолит алганда да былай зыянны кебек күренмәде уҗымнар. Әйбәт состояниедә иде. Ну, былай чыгар дип шоккатмалы инде. Басуларны минераль ашлама белән тукландыру якындагы 10 көн эчендә төгәлләнергә тиеш. Шуннан соң аграрийлар дым каплату процессына керешәчәк. Ознакай районы хуҗалыкларында техника кыр эшләренә әзер. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле катнашында район комиссиясе хуҗалыкларда техниканың язгы кыр эшләренә әзерлеген тикшерде. Эш сәфәре Союз агро җәмгыятеннән башланды. Биредәге заманча көчле егәрле техниканың күплеге сокландыра. Әле быел гына да паркны 600 миллион сумлык яңа техника белән байытканнар. Шушы тырма агрегатлары менә әзерләнеп куелды. 1-2 көннән алла бирсә, зәп тырмага чыгабыз инде. Күп еллык үләнне бер агрегат тырмый башлады. Бүген иртә бетерергә тиеш инде ансы. Алла бирсә. Бүгенге көндә ашлама кертелә. Актүбә төбәк комплексы җитәкчесе Халил Шәмси Мөхәммәтов хәбәр иткәнчә, хуҗалыкны 17400 гектарда күләмле эшләр көтә. Бүгенге көндә кырларга ашлама кертелә, агрегатлар тырмалауга керешә, чәчүгә төшәләр. Менә соңгы киләү нигә үткәрәмәде буны гидросистемасын Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкиле Илдар Гаязиев җәмгыятьнең әзерлегенә югары бәя бирде. Механизаторларны, техниканы саклап тотарга, хезмәт куркынычсызлыгы кагыйдәләрен сакларга чакырды. Башка хуҗалыклар да көзге культураларга ашлама кертә, тырмалау эшләрен башкара. Шушы көннәрдә арпа чәчүгә керешергә исәплиләр. Безнең район буенча 43 000 гектарда бертөкле хузаклы культуралар чәчеп чыгасы бар. 13 000 гектар мәйданда техник культуралар һәм 15 000 гектар мәйданда төрле азык культуралары чәчү планлаштырылган. Инде басуларда эш кайный башлады. Алия Галиуллина, Резида Шарипова, Татарстан яңалыклары, Ознакай районы.
Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Казанлылар 10,300 тонна автомобиль һәм велосипед шиннарын эшкәртүгә тапшырган. Аларны эшкәртергә Теләче районындагы заводка җибәргәннәр. Шиннарга клей өстәле һәм аннан резина плитәләр ясыйлар. Аларны балалар һәм спорт мәйданчыкларын каплау өчен кулланалар. Исегезгә төшерәбез, Казанда автомобиль һәм велосипед шиннарын җыю беренче тапкыр гына уздырылмый. Мәсәлән, 2022 елда шәһәр халкы 11 тонна чималны эшкәртүгә тапшырган иде. Апаста урнашкан яшьлек яшьләр үзәгендә буыннар чылбыры дип исемләнгән шахмат турнирының район этабы узды. Ул спорт тормыш нормасы федераль проекты һәм Бердәм Россия өлкән буын федераль проекты кысаларында оештырылды. Биредә 3 буын вәкилләре шахмат уеннарында көч сынашты. Апаста яшәүче Талия ханым Файзуллина 38 ел гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Ул укучыларны математика фәне нигезләренә төшендергән. Шулай ук шахмат буенча түгәрәкләр дә алып барган. Буыннар чылбыры дип исемләнгән әлеге бәйгегә ул улы Руслан һәм оныгы Раян белән килгән. Аның бит инде төрле асулларда уйнап кала, мәсәлән, телефон артында уйнап кала. Шуңа күрә кешегә кирәк янымда. Өйдә шахматлар бар, китаплар бар. Шуңа күрә кызыксынабыз. Ул бик файдалы бер. Ул башны эшләтә, ул тәртипкә өйрәтә, ул кешеләрне уйларга өйрәтә, ул үзеңне җиңүгә түгел, җиңерләргә дә өйрәтә, куркып калмаска өйрәтә. Апастан Дәвәнисе белән килгән Әскәр Зиятдинов та шахмат уйнарга ярата. Хәзер мин Дәвәнәргә килгән сайын керүгә бер-ике уен уйнарга сорыйм. Мин бик кызыксынып яратып уйныйм, чөнки ул минем башка бик файдалы. Үзенең сеңелемне дә хәзер шахмат уйнарга өйрәтәм. Зур Күккүз авылыннан улы Илдар, оныгы Асыл белән килүче Айрат әфәнде Таһиров та көчле шахматчы. Ул 60 елга якын бу уен белән мавыга. Элек мондый такталар юк иде. Үзебез шахмат ясап, күрше егете белән уйныйдык дип искә ала ул. Узар град салтыннар була дилек. Каникулдан кыш каникулдан иксәк шаратны мәктәпкә бармыйбыз, но шунда инде икәү бергә күрше белән дәберләтеп сугышабыз. Әлбәттә шахмат карап торганда бик күңелле күренеш түгел кебек, кара-каршы утыралар, ике абзый көрәшеп. Эченә кирип китсә, ике армия баштан аяк коралланган. Әти мине өйрәтте, мин кызымны өйрәттем. Шулай беребезгә күчә. Бәйгедә барлыгы 10 гаилә катнаша. Иң өлкән уенчы 80 яшьтән узса, иң кечкенәсенә 10 яшь. Бу чара Россия пенсионерлар берлегенең район оешмасы, районның спорт һәм яшьләр бүлеге белән берлектә оештырыла. Bunlar şılbırı ezilmesin diye. Kişkineden şahmatını, ben sportunu yaratsınlar ile sport bilen kişiden de, ılılar da hem ülkenler de birden bu şıgıldensinler. Уенда катнашучы һәр гаиләгә дә истәлекле бүләкләр тапшырылды. Алия Галиуллина, Гөлназ Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Казанда Татарстанның халык шагыйре, балалар язучысы Роберт Миңнуллинның «Мәхәббәтле күзләрем» яңа китабы тәкъдим ителде. Шара Китап Клаб ресторанында узды. Роберт Миңнуллин, әнкәйләр. Әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Китапның исеме юкка гына «Мәхәббәтле күзләрем» дип аталмый. Күз шагыйрьнең күңел халәте була. Әлеге басма Роберт абыйның нәшрияткә үзе китергән соңгы кулъязмасы. Быел Роберт Миңнуллинның бакыйлыкка күчүенә 3 ел тулды. Бу китапны ул үзе әзерләде. Ул вакытта әле бик әйбәт Роберт шундый сөйнеп, ул инде яшьтән бирле китап җыючы кеше. Соңгы елларына бигрәк тә улая башлагач, карале без әйтәбез, яз турында алай шигырьләр юк, көз турында шигырьләр бик күп. Әтинең яңа гына табадан төшкән «Мәхәббәтле күзләрем» дип аталган китабы. Һәм бу шатлык ул безнең гаилә өчен генә дә түгел, ул әлбәттә аның иҗатына мөкиббән булган кешеләр өчен дә, укучылар өчен бик зур шатлык. Китапның электрон варианты алданрак чыга.
Ә хәзер 700 битлек булып басылган китапта Роберт Миңнуллинның яңа шигырьләре һәм элегрәк язылган сайланма әсәрләре урын алган. Аның беренче шигырьләр китабы 1976 елда дөнья күргән була. Шул дәвердән башлап 80ннән артык шигырьләр китабы дөньяга тарала. Бүген китап бәйрәме, апрель айында ул безнең барыбыз өчен дә шигърият бәйрәме, Тукайыбыз айы. Шулай менә китап бәйрәме дигәндә, Роберт абый менә китапның исемендәге кебек үк мәхәббәтле күзләрем. Ул һәр вакыт аның мәхәббәте бар иде, үзенең шигырьләрендә ул һәр нәрсәне яратып башкарды. Ул 110ннан артык китап аның исеме, аның кулы аша узып дөньяга таралган шушындый шагыйрь. Аның 80ннән артыгы шигырьләр китабы. Менә бу китап минем исәпләвем буенча аның 82нче шигырьләр китабы. Роберт Миңнуллинның иҗаты чын бриллиант кебек. Һәр язмасы матурлык, яктылык белән балкый, күңелгә җылылык өсти. Роберт юкканы әйтмәгән бит. Кичерерсез, арабызда сирәк булсам, шигырьләремнән эзләрсез. Әгәр кирәк булсам. Аның каберташында китап сөреп куелган. Һәм чынлап та күреп торабыз, сизеп торабыз. Һәр вакыт кирәк икән. Безнең Татарстан китап нәшриятының планында Роберт абыйның 3 китабы, быел чыгасы 3 китабы кергән. Берсе менә бүген тәкъдим ителгән. Әле быел тагын балалар өчен 2 китабы дөнья күрәчәк. Мәхәббәтле күзләрем китабына килгәндә, аның электрон версиясе инде узган ел чыкканы һәм ул безнең Tatkniga.ru порталында да һәм Literus сайтында да бушлай укырга мөмкинлек тудырылган инде. Чарада авторның туганнары, дуслары, якыннары, танылган татар шагыйрьләре һәм язучылар катнашты. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Изге Рамазан айы дәвам итә. Бу айда изге гамәлләр кылып, михрибанлы, шәфкатьле, ярдәмчел булырга аеруча кирәк. Татарстан мөфтиятенең Зәкат Хәйрия фонды Рамазан изге гамәлләр айы марафоны кысаларында авыру балаларга ярдәм күрсәтә. Мохтаҗлар өчен ифтарлар уздыра. Теманың дәвамы алдагы язмада. Татарстанда Рамазан айының беренче көнендә башланып киткән Рамазан изге гамәлләр ае дип исемләнгән Хәйрия марафоны дәвам итә. Изге айның беренче 10 көнендә 91 мохтаҗ гаилә азык-төлек җыелмалары алырга өлгерде һәм 5 авыру баланы дәвалау өчен акча җыелды. Продуктлар белән булышалар. Бик зур рәхмәт аларга. Онытмыйлар. Машина белән килеп алып китәләр, машина белән килеп алып кайталар мине. Без шулай итеп җырыйбыз. Бик зур рәхмәтләр нитәм аларга. Әлеге акция Республика мөселманнары Диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз киремле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Безгә продуктовый наборлар бирделәр, шундый әйбәт ул поддержка балалар гаиләләргә, кем воспитывать балалар, инвалид балалар үстерәләр. Рамазан аенда мөселманнар хәйриячелектә актив катнаша. Чөнки Рамазанның төп асылы үз малыңнан мохтаҗларга өлеш чыгаруда. Быел Рамазан аенда Зәкат Хәйрия фонды мохтаҗ гаиләләрдән 20 авыру балага булышырга ниятли. Зәкат фонды безнең шикелле инвалид балаларга, гаиләләргә ел сайын продуктовый наборлар бирә. Безгә бик зур поддержка бу. Бөтен сотрудникларга, коллективка рәхмәт әйтәсем килә. Бу Рамазанның беренче 3 герое 11 яшьлек Илзира Кабирова, 8 яшьлек Майя, 6 яшьлек Андрей Герасимов. Балаларга ярдәм итүнең 4 юлы бар. 77-15 номерына зәкат сүзен язып, SMS хәбәр җибәрергә, карта аша, турдан-туры зәкат сайты аша исап-хисап счетына акча күчерергә. Ярдәм итәргә теләк белдерүчеләр тулырак мәгълүмат белән Диния нәзарәтенең рәсми сайтында танышалар. Шулпан Амири, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Дин кардәшләребез игътибарына. Бүген Уразаның 15нче көне. Ифтар 18 сәгать 31 минутта. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.